Бүгенге тапшыруның бердән бер сәламе ике ерак шәһәрләрне, илебез баш каласы Мәскәү һәм Татарстан Республикасының Буа шәһәрен тоташтырыр. Еллар аркылы үткән матур дуслык хисе өзелгесез җеп булып сузылган. Бүген үзләренең балачак дуслары Иркә Бикмаеваны якын дус кызлары Гүзәл һәм Алсу кытлылар. Иркәбез, сизелмичә гомеребез узып бара. Кайчан гына әле без балалар идек. Аннары яшь-үсмер еллары, онтылмаслык яшьлек елларын бергә үттек. Хәзер инде барыбыз да үз гаиләләре белән яшәп, матур балалар тәрбиялибез. Син дә ике тапкыр әни булырга өлгердең. Тормыш иптәшең Илдар белән ике гүзәл шәшкәләрегезне, Данияр һәм Диананы мәхәббәттә үстерәсез. Хәтерлисеңме матур чакларны? Без Алсу белән синнән ераграк яшәсәк тә, бер генә мизгелгә дә онытканыбыз юк синең хакыңда. Һәр очрашкан саен гел көлешеп, барын да искә алабыз. Дустыбыз, син вакыт белән дә, замана белән дә сыналган кешебез. Серләребез дә сиңа сыя. Кайчан гына күрешмиек, шалтыратышмыек, кирәк киңәшеңне дә табасың. Юатыр өчен сүзеңне дә сайлый беләсең. Сиңа акыллыбыз туган көнеңдә, саулыкта, исәнлектә, яраткан ирең белән яшәргә телибез. Балаларыгыз бары шатландырып торсын. Безнең барында онытмыйча, гомеребезнең соңгы көннәренә кадәр матур аралашып яшик. Без сине бик каты яратабыз. Бер-беребезгә терәк була белдек. Ярдәмләштек кирәк чагында. Эх, шул иң рәхәт вакытларга кире кайтсак иде тагында. Тик җитәрлек еллар узып китте, атлаганга тормыш юлына. Бу өч дус хәзер өч төрлене диплом алды инде кулына. Иркюшкабыз, син иң якын дустым, озак еллар буе сыналган. Авыр чакта, җиңел вакытта да күпләр арасыннан сайланган. Ләкин беләбез, ул чакларда кебек очрашулар бәлки еш булмас. Тик ышанабыз, безнең дуслыгыбыз бер кайчан да инде онтылмас. Аралар да инде ерагайыр, элемтәләр ләкин өзелмәс. Телефоннар, ВК, WhatsApp аша юллар озынлыгы сизелмәс. 30, 40, 50 еллар узар, оныкларны инде сөярбез. Кем белә бит, бәлки бер-беребезгә кодагыйлар диярбез. Иркюшкабыз, матур яшьлек чыры сеңеп кала күңел түрендә. Шын күңелдән сине тәбрик итәбез шушы бәйрәмеңнең көнендә. Кадерле Иркә, якын дусларыгызның матур теләкләрен шундый ук җылы эчтәлекле җыр дәвам итәр. Бәйрәмең котлы булсын, бәхетле бул. Белеп киләшен дустым, ихластан сөенә хәлләрем яхшыга үз итә ул мин өчен дустым. Киңәше акыллы, иң якын дустымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Шын дустым, яхшымы, яманмы, барын да аңлыйсың, яры бар син өчен дустым. Кайгы
яшен